شغلة بها البربر صلى الله عليه وسلم اته. إذا أخذت مجراك من الليل فقرأ قل يا أيها الكافرون ثم نم على خاتمتها فإنها براءة من الشرك تناء ورمغاية قش ياسس كافر لر سورة هم خمشوم آسون وكب ترجاش يقاكيد حقيقة بو سورة كوب إلى يعني شركتان سقاو بلوبترا кеше йоклар алдыннан хулия айюхал кафирун сурасын укса бу аны күп илахлыктан саклаячак нәрсә соң күп илахлык күп илахлык койшан кеше күп илахларгә гыйбадат кыла бер илахка гына түгел күп илахка гыйбадат кыла әгәр кеше аллаһка гыйбадат кылып аллаһка гыйбадат кылып Хәм шул вакытта Аллаһ белән бірге башка илаһларга гыйбадат кылса, бу була күп илаһлык шулай юк. Бу шулай була күп илаһлык. Хәм бу ширк, бу ширк. Хәм белгәне бишә, ширк кылган кеше, ширк кылган кеше тәубә итмичә үлеп китсә шушы гынахы өчен, ул мәңгелек утка ялагачак. Ул мәңгелек утка ялагачак. Хәм кызганышка каршы күп кеше уйлый, әгәр ул Аллаһка гыйбадат кыла икән. Хәм шул вакытта Аллаһ белән бер рәттән башка иләһләргә гыйбадат кыла икән, бу ширк түгел дип уйлый. Мин бит Аллаһка гыйбадат кылам ди. Юк. Әгәр син Аллаһка гыйбадат кылып, хәм шул вакытта башка иләһкә гыйбадат кыласың икән Аллаһ белән бер бу шулай ук ширк була. Бу шулай ук ширк була. Хәм шушы иң зур гынах, хәм бу зур зургінағ. гынах өчен итмичә үлеп мәңгелек утка ләгә. Ник алай дип әйтәм? Күп кеше уйлый, ширк кылу ул нидер башка нәрсәгә гыйбадат кылу. Аллаһка гыйбадат кылмыйча нидер башка нәрсәгә гыйбадат кылу дип. Әлбәттә кеше Аллаһка ышанмый икән, я инде башка нәрсәгә гыйбадат кыла икән, Аллаһка гыйбадат кылмыйча бу иң зур гынах. Бу иң зур гынах. Кеше аны үчен мәңгелек утка ләгәшәк. Ләкин кеше Аллаһка гыйбадат кылып,

Hakikatte biz anlayabız, e, şınlıkta bu sure saklı mı? Yok. Şınlıkta kub ilahlıktan Allah saklı. Lakin şu şu surenin okuğu şu, e, sebep bulup dura. mı?